Адәм балаларын дөньяга, җир йөзенә үзенә гыйбадәт кылып яшәсеннәр өчен китерүче. Сезнең кайсыгыз миңа яхшырак, ихласлырак гыйбадәт кылыр икән дип әйтеп, сынар өчен дөньяга китергән Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән, һәр вакытта әйтелә торган Аллаһ Тәгаләгә әйтелә торган хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммед саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, укытучыбызга, юлбашчыбызга, үрнәгебезгә Аллаһ илчесенә, безнең сөекле пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләм күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Менә җәмәгать без һәр вакытта әйтәбез салават пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Сөекле пәйгамбәребез дип әйтәбез. Һәм юлбашчыбыз дип әйтәбез. Үрнәгебез дип әйтәбез. Укытучыбыз дип әйтәбез. Ләкин җәмәгать сүздәге, телдәге әйткән сүз белән гамәлдәге шушыны раслау, ул икенче әйбер. Менә әйтәсем килә, җәмәгать, карасак иде шул аятны өебезгә кайтканнан соң. Әгәр дә инде онытмасак, өебезгә кайтканнан соң Коръән китабын ачып, тәфсирен теләгән кеше татарча, теләгән кеше урысча. Тәфсирләр күп, интернетта да бар тәфсирләре. Нур сүрәсенең 63-нче аяты. Бу җәмәгать Коръән. Бу Аллаһ сүзе. Аллаһ Тәгалә сөйләгән вакытта фәрештәләр куркуларыннан аңнарын югалтыр дәрәҗәгә җитәләр. Җәбраил алейхиссәлам узып барган вакытта фәрештәләр сорыйлар шул вакытта. Нәрсә дип әйтте Раббың дип. Фәрештәләр, җәмәгать, аңлар дәрәҗәдә түгел. Җәбраил алейхиссәлам аннан соң әйтә аларга, менә шулай дип әйтте. Дип. Бу җәмәгать без хәзер Аллаһ Тәгалә әйтә дигән сүзгә җиңел карыйбыз никтер. Ә бу җәмәгать Коръән, ул Аллаһ сүзе. 63 аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәл яхзариллазина юхалифуна ан әмрихи ан тусибахум фитнатун ау юсибахум азабун алим." Нур сүрәсенең 63 аяте. Саклансыннар шул кешеләр ди. Күрә, Аллаһ Тәгалә куркыта, кисәтә, угроза. Фәльяхзер. Саклансыннар шул кешеләр ди. Юхалифун ан әмрихи. Мин җибәргән пәйгамбәрнең әмеренә әгәр алар каршы килсәләр ди, үтәмәсәләр ди. Мин җибәргән пәйгамбәрләр, пәйгамбәрнең, Мөхәммәд пәйгамбәрнең саллаллаһу алейхи ва саллям, әгәр дә аның әмеренә алар каршылык күрсәтеп икенче төрле эшләсәләр ди, Ән тусибәһум фитнәтун. Аларга ике әйберне вәгъдә итә. Яки аларга ди фитнә буларак сынау. Берәр нинди җәза, бәла каза, төрле-төрле формада. Яки мин аларга ди фитнә җибәрермен ди, саклансыннар ди алар ди. Ән тусибәһум фитнәтун, аларга ди фитнә булачак ди. Әу юсибәһум азабун әлим, яки бик каты әрнетә торган ди, үзәккә үтә торган газап килер ди. Фәл яхзер аят башлана. Ул аятның башы түгел, аятның уртасы. Фәл яхзер. Җөмләнең башы башлана. Саклансыннар шушы кешеләр ди. Пәйгамбәребез хакында Аллаһ Тәгалә ачык иттереп әйтә, аның әмеренә әгәр дә ди каршы килсәгез ди. Каршы килүчеләр саклансыннар, әзер булып торсыннар. Ягъни, әгәр дә инде син саклансаң, ул фитнә булмый дигән сүз түгел. Ягъни, мәсәлән, каршы киләсең дә һәм үзең куркып торасың. Сакланасың берәр ничек. Юк. Саклансыннар дигән сүз. Аның әмеренә каршы килмәсеннәр. Бу җәмәгать аят. Монда без уйлыйбыз, менә кайбер кешеләр әйтә, менә бу сөннәтне үтәсәң, нәрсә була? Савап була. Үтәмәсәң, гөнаһ юк. Аның шушылай, аңлатмасы шушылай, җәмәгать, ләкин бөтенесе дә түгел. Әгәр пәйгамбәребез әмер иткән булса, ул сөннәт булып кала, ләкин ул әмер вәҗиб дәрәҗәсендә. Ул Аллаһ Тәгаләнең әмере. Мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ашап утырган вакытта бер кешене күргәч, сул кулы белән ашый торган була. Без ничек карыйбыз ул сул кул белән ашауга? Сул кул белән бирәсең, сул кул белән аласың. Үзебез хәтта балаларга да тәти кулың белән ал дип өйрәтәбез. Ләкин үзебез җәмәгать сул кул белән бирә, сул кул белән ала, сул кул белән ашый. Бу кеше сул кул белән ашаган вакытында пәйгамбәребез әйткән кул бияминик. Уң кулың белән аша дип әйтә. Уң кулың белән аша ди. Җәмәгать теге кеше ике кулы да исән аның. Ул кеше лә астатиу дигән. Лә астатиу мин булдыра алмыйм. Хәзергесе вакытта әйтәсең бер кешегә, мин сулагай, гомерем буе сулагай мин ди. Но синең икенче кулың бар бит. Син чүкечне дә тот сул кулың белән. Сул кулың белән яз да, әйе. Син өйрәнгән, ләкин ашау, эчү турында сүз бара. Ирен. Теге кеше әйтә, булдыра алмыйм ди. Җәмәгать, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңа дога кыла. Вәлә вәләстатата һәм булдыра алмаячаксың да ди. Шуннан соң бу кешенең кулы, уң кулы күтәрелми башлый, парализовать итә. Уң кулы белән ашый алмый. Теге кеше тәкәбберлек белән әйтә, мин булдыра алмыйм ди. Ничек сиңа Аллаһ илчесе әйтә, аша уң кулың белән ди. Җәмәгать без моны нәрсә аңлый? Безгә ул җиңел, Аллаһ Тәгалә әйтә бит, "Ва тахсабунаху һаййинан ва хуа индаллаһи азим." Сез аны җиңелгә саныйсыз, ләкин ул Аллаһ каршында олы әйбер ди. Хәзер бу кеше күтәрә алмый кулын. Без уйлыйбыз, бу ашауга гына кагыла дип. Юк. Әгәр дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткәнен, әмерен кеше үтәмәсә, ул көтеп торырга тиеш, бу дөньяда берәр фитнә булачак анарга, фитнә, сынау. Испытание берәр нинди. Яки ди, каты газап булачак ди, ахирәт көнендә. Бу кешегә бу дөньяда фитнә килә. Кулы эшләми башлый. Кайбер кеше җәмәгать яратмый, өйрәт, син кемсең әле бында мине өйрәтеп утырасың, дип әйтә инде ул. Җәмәгать шушы вакытта менә белеп тор. Әгәр бер кеше сиңа кисәтү ясый икән, матур гына әйттереп, ул кеше түгел, пәйгамбәр сиңа кисәтү ясый. Уйлама, аны хәзрәт инде бәйләнде инде һаман шул дип әйтмә. Хәзрәт булсын, башка кеше булсын. Ул хәзрәт түгел, ул пәйгамбәр сиңа кисәтү ясый. Менә әгәр дә шушыны аңласа кеше, бу кеше туры юлда була. Бу кеше сакланган була фитнәдән. Әйе, кой, уң кул белән. Кайбер кеше бик шул хәл өйрәнгән була инде. Кайбер кеше кулын өстәл өстенә хәтта чыгармый, өйрәнер өчен баштан. Әйе, ике кулың белән тот, ике кулың белән бир. Ләкин җәмәгать бу вәҗиб, харам була сул кул белән ашау. Бер кулыңа ипине, сул кулыңа ипине, уң кулыңа кашыкны тотып ашама. Ипине куй, ипине дә уң кулың белән ал. Бу әмер вәҗиб. Һәм менә җәмәгать аяттәге куркыту, кисәтү төште пәйгамбәребезнең шушы әйткәненнән соң теге кешегә. Кулы эшләми башлый. Күтәрә алмый. Шушыны җәмәгать Гомәр ибн Хаттаб практиковать итеп, практикада куллана. Бер кеше ашап утырган вакытында уң кулың белән аша дип узып китә. Бу кеше һаман сол кул белән ашый. Ул анарга җәмәгать камчысы белән суга. Әйттем бит, уң кулың белән аша дип ди. Гомәр ибн Хаттаб. Теге кеше әйтә, я әмир аль-муъминин, эй, муъминнәрнең әмире, халифә бит инде ул. Кулым юк ди, уң кулым юк ди. Сугышта җәмәгать кулын өзеп төшергән булганнар. Византияләргә каршы сугыш, Муътә дигән сугыш шушында. Менә шушында Гомәр ибн Хаттаб елап җибәрә шушында. Ләкин эш анда түгел, эш нәрсәдә? Гомәрнең кырыслыгында ул пәйгамбәрнең сөннәтен үти һәм әйтә, әмер итә ул. Пәйгамбәребезнең авызы белән әйткән кебек. Елап җибәрә ни өчен? Үкенеп, чөнки ул бүтән чашый алмый. Бу, бу вакытта гозерле. Бу вакытта гозер бар. Сәбәп, уважительный причина бар бу вакытта. Бу кешегә гөнаһ юк. Елап җибәрә, үкенеп. Кызу кеше әлбәттә. Нәрсә бу җәмәгать? Бу, димәк, аның нинди әһәмиятле икәнлеген күрсәтә. Икенче пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм сафларны төзәтә. Игътибар итсәгез, гел җомга көнне булса да әйтелә, сафларны тигезләгез. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Сафларыгызны тигезләгез ди. Ла тусаввуна суфуфакум. Тигезләгез сафларыгызны ди. Тип-тигез булсын, берегез алга, берегез артка чыгып түгел. Тыгызланыгыз ди. Һәм әйтә, Әу ла юхалифанналлаху бейна вуҗухикум. Яки Аллаһ Тәгалә әгәр дә тигезләмәсәгез ди, тигезләмәсәгез, сезнең йөзләрегезне Аллаһ Тәгалә үзгәртер ди. Йөзләрегезне үзгәртер ди. Нәрсәгә күрә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әмеренә буйсынмаганга күрә. Йөзләрегезне үзгәр, йөз кайчан үзгәрә җәмәгать? Калебләр үзгәргәнгә күрә. Менә калеб, күңел, кеше нәрсә уйлый? Көнләшеп караган кешенең йөзенә чыга, шатланган кешенең йөзенә чыга, кайгырган кешенең йөзенә чыга, ачулы кешенең Нәфрәт, ненависть йөзенә чыга, йөзләрегезне үзгәртер ди. Калебләрегезне үзгәртер ди. Икенче хадистә килә, Муслим риваятендә килә, әү сезнең ди калебләрегез ди үзгәрер ди. Әгәр дә ди тигезләнмәсәгез ди. Күрәсезме, җәмәгать? Пәйгамбәребезнең әмре саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Сафларыгызны тигезләгез ди, фәрештәләрнең сафы кебек ди, тип-тигез булсын ди. Нәтиҗәсе булып, әгәр каршы килсәң, йөзләрегез үзгәрер, сезнең максатларыгыз үзгәрер, калебләрегез үзгәрер, бер-берегезгә карата да аннары карашларыгыз үзгәрер ди. Ягъни бер тән, бер җан кебек булырга кирәк. Бу пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи вәсәлләм әмере. Менә ашау турында булды. Кой, кайсы бер кеше әйтәсең, уң ягыңа ятырга. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм уң ягына яткан, яткач, уң якка, сул якка түгел, уң якка. Син җәмәгать анда төнлә йоклаган вакытта кайсы якка борылганың синең мөһим түгел. Бәлки корсагыңа да әйләнәсеңдер, аркаңа да бәлки, бәлки төшеп тә китәсеңдер. Уң ягыңа ят дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Уң ягыңа ят. Бер кеше әйтә, менә мин укыдым, врачлар сул якка ятырга кушалар. Анда имеш, йөрәккә җиңел, анда үпкәгә җиңел, менә шушындый аргументлар китерәләр инде, аргумент та түгел инде. Җәмәгать, бөтенесе уйдырма ләкин, уйдырма. Врачлар хәтта дәлилләп бирсәләр дә, пәйгамбәребез уң якка ятырга кушкан, син әйтә, ә ул кеше әйтә, ә кайсысына ышанырга соң ди. Күрәсез, җәмәгать, бу кешенең иманы нинди? Ник син пәйгамбәргә ышанмыйсың? Пәйгамбәр әйтте бит, уң якка ят ди. Бәлки врачлар алар кичә сулга дип әйтерләр, бүген әйтерләр, юк, уңга икән дип. Аннары тагын әйтерләр, юк, сулга дип. Аннары әйтерләр, юк, сул якка да ятырга ярамый дип әйтерләр. Ә пәйгамбәребезнең сүзе үзгәрми. Әгәр син аңа каршы килдең икән хәзер җәмәгать. Нәрсә була бу? Сиңа фитнә булачак. Фитнә киләчәк, фитнә, сынау киләчәк уйламаган җирдән, чөнки син аңа каршы килдең. Нинди генә әмер булмасын, нинди генә эш булмасын, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән. Ул җәмәгать аңа буйсынмау, үзеңчә эшләү, үзең кайсы якны яхшырак күрәсең, шушылай эшләү сиңа китерәчәк фитнә. Башкача түгел. Менә бу Нур сүрәсенең 63 аяте. Нинди хәл булган Ухуд сугышы вакытында? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзләреннән бик күпкә күбрәк мушриклар гаскәре белән сугышка керә. Куя укчыларны, укчы, лучник тауга, тау башына. Менә монда 50 50 укчы, торыгыз менә шушында ди. Һәм әйтә, Сахих Бухарида килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйткән, шушы тау башында торыгыз, безне үтерсәләр дә, безне инде әгәр кошлар чукырга килгән булсалар да, тау башыннан төшмәгез ди. Яки ди, без ди, дошманнарның гәүдәләре өстеннән йөрсәк тә, без җиңсәк тә, урыныгыздан төшмәгез ди. Мин сезгә хәбәр иткәнчегә хәтле. Мөселманнар җиңәләр, куып китәләр. Ә ул җәмәгать, ул укчылар атлы кавалерияне туктатып торырга тиеш булалар. Чөнки күрәләр атлы гаскәрләр дошманнарның. Әгәр алар атсалар, без хәзер үләбез. Я куркыныч. Мөселманнар куып китәләр, җиңел, җиңәләр. Тау башындагы укчылар әйтә. Җиңдек, әйдәгез трофейлар җыярга. Абдулла ибн Җубайр аларның башлыклары әйтә. Нәрсә дип әйтте Аллаһ илчесе? Кузгалмагыз. Файда юк бернинди дә, без җиңдек бит инде. Әйдә ганимәт җыярга, трофейлар җыярга. Укчылар төшәләр, берничәсе генә кала. Дошман гаскәре, всадниклар, атлар укчыларның төшкәнен күрәләр дә, әйләнеп килеп мөселманнарга һөҗүм итәләр һәм җиңеләләр мөселманнар. 70 сахабә шушында шәһид була. 70 сахабә. Тыңламау аркасында һәм без уйлыйбыз җәмәгать һәм күп кеше уйлый торгандыр. Бу әмер сугыш барган вакытта гына менә шушы укчыларга гына кагыла дип. Юк, җәмәгать. Юк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткәнне әгәр дә үтәмисең икән, сиңа фитнә булачак. Фитнә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, бер кешене күрә дә, чәчен алган булган, калдырып, моннан калдырган, моннан алган, ягъни төрлечә була ул. Бу ярамый болай ди алырга ди. Яки тигез иттереп ал, яки бөтенләй ал, яки бөтенләй калдыр. Ягъни алсаң, кырып тигез генә ал, булсын, тигез булсын бөтен җирдә. Тыйган пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ләкин кеше әйтә, юк, мин аны бит кырмыйм. Ә, мин аны бит кырып алмыйм, мин аны болай гына алам. Ул анда кырырга кушмаган, ул аны болай эшләргә кушмаган. Миңа шушылай рәхәт. Менә моннан гына өстен генә калдыра, моннан ала. Пәйгамбәребез харам дигән, тыйган ул аны җәмәгать. Ләкин ул аны үтәми. Ник? Сиңа фитнә киләчәк моның аркасында. Фитнә. Көтеп тор. Чөнки Аллаһ Тәгалә вәгъдә кылды. Хәзрәт әйтмәде моны. Моны Нур сүрәсенең 63-нче аятында әйтә. Фәл яхзар. Фәл яхзар аллазина юхалифун ан амрихи. Әмренә каршы килгән кешеләргә ди. Алар ди, сак булсыннар, көтеп торсыннар ди. Аларга фитнә булачак ди. Нинди дә булса бер юл белән фитнә киләчәк ди. Ау юсибахум азабун алим, яки аларга ди каты газап булачак ди. Җәмәгать ничек кенә, нинди генә әмер булмасын. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, намазларны укыгыз мәчеттә дигән. Иртәнге намазны укыгыз мәчеттә ди. Ястү намазын укыгыз мәчеттә ди. Иң хәерле намазлар. Ягъни иртә белән һәм ястү вакытында җәмәгатькә килегез. Ә ул юк, мин өйдә укыйм инде. Мин өйдә миңа сүз әйтмә. Син миңа әйтмисең, син аны пәйгамбәргә каршы әйтәсең хәзер. Син аны пәйгамбәргә каршы әйтәсең, чөнки син нәфесеңә иярдең, җәмәгать. Шуңа күрә моның хакында сөйләргә була тагын күп. Мисаллар китерергә була. Ләкин җәмәгать бу безнең үзебез өчен, пәйгамбәр өчен түгел. Кеше өчен түгел, ул үзебез өчен барысы да. Аллаһ субханаһу ва тааля пәйгамбәребезне рәхмәт буларак җибәргән бөтен дөньяга. Әгәр без иярәбез икән, үз үзебезгә рәхмәтле булабыз, үз үзебезгә яхшылык эшләгән булабыз. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы гыйлемнәр биреп, Аллаһ Тәгаләгә итагать итеп, пәйгамбәребезгә буйсынып, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, аның сөннәте белән гамәл кылып, шушы вәгъдә ителгән шушы фитнәләрдән, шушы газаплардан имин булуны Аллаһ Раббыбыз насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурur рахим.